Я Рабби Алла, шушы укыган җомга намазларыбызны, барча укыган намазларыбызны, кылган догаларыбызны, тоткан уразаларыбызны, биргән сәдакаларыбызны, чалган корбаннарыбызны, кылган хаҗ гыйбадәтләребезне, һәр һәрберебездән дә, я Рабби Алла, кылган гамәл гыйбадәтләребезне киң рәхмәтең белән кабуллардан кыл. Бездән дога итеп, кабердә ятучы мөселман мөслимә, мөэмин мөэминә, әби бабаларыбыз, әти-әниләребез, ир туганнарыбыз, кыз туганнарыбыз рух шәрифләренә ирештер. Аларның барчасының да белеп белмичә кылган гөнаһларын кичер, изгелекләрен арттыр, каберләрен нурландыр, сорауларын җиңелләрдән кыл, аларның рухларын бездән шат кыл. Безгә үзебезгә шу дөньяда яшәгәндә кушканнарыңны үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә, гомер итәргә насыйп әйлә. Ризыкларыбызны, малларыбызны хәләл юллар белән кәсеп итәргә ярдәм ит, ризыкларыбызга, малларыбызга бәрәкәтләреңне иңдер. Күңелләребезгә тынычлык, тәннәребезгә саулык, сәламәтлек бир. Никахлашкан парларга, я Рабби Алла, күңелләренә бер-берсенә карата өлфәт, мәхәббәт сал, я Рабби Алла, рәхимлек бир. Һәм дә, я Рабби Алла, балаларыбызга, оныкларыбызга тәүфик, һидаят бир. Мәрхәмәтле, шәфкатьле, игелекле әти-әнисен, әби-бабасын хөрмәт итүче бәндәләрдән булып, үзеңнең динеңне куәтләүче бәндәләрдән булсалар иде. Актык сулышларыбызда соңгы сүзләребез Лә иләһә иллалла Мухаммадур Расулуллаһ кәлимәсе булып, соңгы урыннарыбызны барчабызның да үзеңнең Фирдәүс җәннәтеңдә кыл. Раббана гфир лана ва ливалидәйна ва лилмуъминина яума якумул хисаб. Раббана һаб лана мин әзваҗина ва зурриятина куррата агъюни ваҗ'ална лилмуттакина имама. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الله أكبر.